Исәнмесез, дуслар. Безнең тагын бер чыгарылыш һәм бу атнада без шушы шибәр мөлаем кыз Гөлназ Асаева белән аралашабыз. Гөлназ, сәлам. Сәлам. Исәнмесез. Синең белән инде күптәннән очрашкан юк. Белүемчә, яңалыкларың күп. Син уку йортын тәмамлагансың. Һәм шулай ук инде син күптән түгел генә әле контрактка да кирдең. Менә шулар турында сөйләшәбез һәм әлбәттә инде бик күпләрне синең шәхси тормышың кызыксындыра. Бүгенге көндә син кайда яшисең? Бүгенге көндә мин Казанда гына, Уфада гына яшим дип әйтә алмыйм. Уфаны да калдырып китә алмыйм, чөнки туган җир барыбер ниндидер ничектер кадерлерәк. Шулай да Казанны да бик якын күрәм. Шуңа күрә теге ике шәһәрдә йөрим. 2 көннең берендә Казанда, 2 көннең берендә Уфада. Казанда синең фатирың бармы? Син снимать итәсең? Фатирым әлегә юк. Менә алырга йөрибез, Алла бирсә, яңа елның алдыннанрак дип уйлыйбыз әти-әниләр белән. Һәм шулай ук Мәскәүгә китәсең дигән сүзләр дә булды. Мәскәүдә дә шулай ук Мәскәүдә дә баргалаштырып йөрим, әмма дә ләкин хәзер бит инде мин икенче продюсер белән эшли башладым. Һәм дә инде шул сәбәпле хәзер күбрәк мин Казандарак инде. Әмма дә ләкин планнар бик зурдан. Ансын инде Алла бирсә күз күрер, нәрсә булыр алдан. Но планнар кайсы шәһәр белән бәйле? Бер генә шәһәр белән бәйле булмас бер кашанда, чөнки артист кеше ул бер генә шәһәргә утырган дигән сүз түгел. Артист ул барлык шәһәрләрдә дә иҗат итә, бөтен җирдә булырга тиеш. Башлап җибәрәсем килә сүзне минем Инстаграмнан. Синең ничә подписчигың бар? Менә бер хәзер карамыйча гына әйтә аласыңмы? 113 мең. Син санап күзәтеп барасың. Күзәтеп дип, мин дөресен генә әйткәндә Инстаграмга әллә нинди зур теге игътибар итмим. Нишләптер ул мин кызганычка каршы. Чөнки минем уйлавымча Инстаграмда утыручы үзебезнең подписчиклар, аларның яртысыннан күбрәк ничектер нәрсә дип әйтим, концертка йөрмиләр алар. Алар теге Инстаграмда гына утырып, теләсә-нәрсәләр язып, кайберләр шуңа күрә мин теге Инстаграмга зур игътибар бирмим. Чөнки андагы ярты кеше концертларга йөрми, мин инде үземнең бөтен вакытымны, бөтен барлык җанымны, тәнемне иҗатка гына бирәсем килә. Мин теге блогер түгел бит инде. Әмма дә ләкин ниндидер үземнең яңалыкларымны гына кертеп торам. Яңалык булмаса, мин анда керүнең бөтен көмем сәбәбе юк. Күптән түгел генә укыдым комментарийлар, Гөлназ Асаева бик матур итеп кенә Photoshop куллана икән дип. Шуннан да шулаймы? Кулланырым, куллана белсәм. Куллана белмисең? Минем менә үзегез карасагыз, минем андый нием дә юк. Приложением дә юк. Мин куллана белмим. Мин Инстаграмдагы теге фильтрларны гына куйгалыйм. Булай ниндидер теге Photoshoplарны мин эшли белмим. Кандай инде аңа ниндидер теге вакыт бетереп утырмыйм Photoshoplарга. Директорга килгән хәбәрләрне укысыңмы? Укыйм, Барысын да тикшереп барасың. Барысында дип инде, үзем күргәннәрне биш укыйм. Әмма дә ләкин җавап бирмим нишләптер. Бик күп кенә ишеткәнем бар артистлардан, хатын-кызларга ир-атлар фотоларын җибәрәләр һәм хәтта ки шәрә фотолары җибәрәләр икән. Синең шундый ситуация булдымы? Булгалады. Ул инде Инстаграмда түгел, контактта нишләптер әллә нәрсәләр җибәрәләр. Әмма дә ләкин мин моңа бик теге әллә нәрсә дип карамыйм. Блокка куясыңмы? Юк. Игътибарда әйтмим. Инстаграмда берәрсе белән аралашып очрашканың бармы? Юк, андай бер булган булмады. Гомумән виртуаль аралашудан очрашулар булмады. Юк. Син таныштырга теләгән кеше? Танышырга? Әйе. Анна Нетребкадыр, Оскар Абдразаков, Аида Гарифуллина, Шаким Муратова белән бик танышасым килә. Сара Брайтман белән танышасым килә. Алар бик күп шәхесләр. Син шундый теге классик җырчыларны атадың күбрәк. Шунысы. Мин гомумән нишләптер бәләкидән мин гел Джозеф Вердины тыңлый идем, нишләптер Чайковскийларның, бәлкем теге хореографический да укыгач, анда бит инде тулаем классика әсәрләрен гел уйныйлар, безнең анда тере тавыш
ничектер фортепианода уйныйлар һәм шуларның нишләптер бәләкидән тыңлап үскәч минем күңелем бары тик менә классикага күбрәк ята. Әмма дә ләкин мин теге классика гына тыңлыйм дип әйтмим. Бүтән җырларны тыңлыйм, татарча да тыңлыйм, башкортча да, урысча да, англича бүтән нәрсәне тыңлыйм. Әмма дә ләкин танышасым килә менә фақат шул шәхесләр белән. Синең уйлавыңча иң матур егет һәм кыз исеме? Иң матур егет исеме Кәрим Мөслим. Кыз исеме Әминә. Әминә. Әгәр дә карасаң, ел буе шундай монохромлыктан йөрергә кирәк булса, бер төстәге киемнәр сайларга кирәк булса, нинди төс сайлаячаксың? Кара. Кара, син яраткан төсең? Кара төс. Син иркә кызмы, избалованныймы? Әйедер, чөнки мин бик күп еллар 17 яшыма кадәр бер үзем генә үстем. Барлык игътибар миңа генә иде. Бүтән әти-әнинең булган акчасы миңа гына китә иде. Шуңа күрә минем уйлавымча, мин инде әйтәләр бит синдром одного ребенка, единственного ребенка. Бәлки шул мине әзрәк кагылгандыр. Әмма дә ләкин минем әни белән бик каты андый теге иркә булып үсеп тә булмады дип әйтәсем килә, чөнки минем әни бик каты. Шул вакытта таләпчән, шул вакытта йомшак, әмма дә ләкин мине ләнди шашындырмады бер кашында. Ришвәт биргәнең бармы? Затка барайымна күптән түгел генә бирдем. Ничек, нинди эквивалентта? Әйтергә ярый аны. Мин бик күп теге юлда теге тизер сәбәпле гел теге туктаттылар, чөнки гел ашыгам. Шуңа күрә туктаттылар да бирегә туры килде, чөнки ашыга идем. Үзе дә шуны әйтеп торды, битем ярар, менә нәрсә бар, алыгыз диптем. Наличка нәрсә бар иде. 20 мең алып кил. Наличка нәрсә бар иде, чыгардым да бирдем. 3 мең эмесме шунда? Минем ишеткәнем бар, синең турында Шумахер дип куарга яратасың. Юл йөрү кагыйдәләрен бозасың дигән. Шуннан да шулай. Шулай әмма ләкин мин моның өстендә эшем хәзер теге алданрак чыгарга тырышам. Әмма ләкин теге Уфа Казан арасында йөргәч, теге камералар адым сайын бит инде. Шул бик уңайсыз. Шуңа күрә куарга туры килә. Ну хәзер инде минем үземнең менеджер бар. Үзем хәзер рольдә бик йөрмим, чөнки бик каты акча күп китә штрафларга. Тизлек яратасыңдыр бәлкем син, гомумән. Тизлек яратам, теге машинада әкрен йөрсәм мин теге уже йоклап китәм. Тизрәк йөрсәм мин гел теге бер үзем йөрергә өйрәнгәч, шуңа гел куам. Кугач бит инде ул ниндидер адреналин йокларга бирми. Теге әкренрәк бара башласаң, уже теге йокыга тарта башлый. Шуңа күрә менә шулай. Үзеңдә нәрсә ашамый? Күп нәрсә ашамый. Менә кыяфәтеңә. Кыяфәтемдә нәрсә ашам? Барлык биргән Ходай Тәгаләдән теге шөкер генә итеп торасы, теге ике күзем күрә, кулларым бар. Әмма дә ләкин кызлар бит инде без теге күп нәрсәне үзебездә яратмыйбыз. Мин мәсәлән үземнең бурынымны танау, бездә танау диләр инде Башкортстанда, сездә бурын диләр бугаймы? Татарстанда танауны яратмыйм, ул ниндидер мамда гарбинкасы бар. Шуңа күрә. Әмма дә ләкин моның белән бер нәрсә эшләмим, чөнки ул теге Ходай Тәгаләдән бирелгән. Танау диләр. Минем ишеткәнем бар, менә бу информация дөресме юкмы, сиңа продюсерлар булай бул белән әле эшли башлаганчы, элекеге продюсерларның белмим, кыскасы эшләгәндә сиңа әйткәннәр иренеңнең күп рәтергә. Ирен генә түгел, анда күп нәрсәне теге әзрәк кенә скулларны, анда тәннәргә ниндидер теге зыян кертергә. Мен кертергә, күпертергә инде. Күпертергә, кайдадыр киметергә, анда уколлар да бар икән, мин аны белмидем. Ниндидер укол анда теге айса нишләтергә, мана шундый фигура, мин аны белмидем, чынлап. Мин теге бәлки иренне кабартырга дигәннән мин бәлки каршы да булмаганмын. Ну вот икенче әйберләргә миңа бит беренчедән бала табасы бар, кияүгә чыгасы бар, мин андый нәрсәләрне хупламыйм. Бигрәк тә минем әтиләр һәм әни. Аңламаячаклар. Юк. Ну, тора бара ничек булсын, кайсы җиреңә пластика ясата алыр идең? Еш баргансың, үзгәрешләр барлыкка килгәннән соң. Менә мин инде бик алга теге карыйм. Бер 3 баладан соң теге хатын кызның бит инде ничектер гәүдәсе үзгәрә, бәлкем теге эшләр килеп чыгарга мөмкин. Мин
бәлки шуны 3 бала тапканнан соң, күкрәк имезгәннән соң, бәлки эшемне алдыртырмын әзрәк, бәлки күкрәкләр. Бәлки шуны эшләтермен. Әмма дә ләкин бу теге миннән генә тормый, мин бит иремдә булачак. Шуңа күрә ирем нәрсә дип әйтә, иремнән рөхсәт бирәме, юкмы? Финансларын капмыймы, юк? Иң мөһиме шул. Әгәр дә сиңа 1 ел буе бер шәһәрдә торырга кирәк булса, кая булачаксың? Уфада торачаксың. Бүгенге көндә синең өчен беренче урында карьерамы? Ничек дип әйтим? Мин ул хәтле карьеристка дип әйтә алмыйм үземне, чөнки бу бигрәк тә теге мөселман кызына хас әйбер түгел, теге карьера. Әмма дә ләкин әлеге көндә карьера өчен ни өчен? Чөнки минем әле теге тормыш иптәшем юк, шуңа күрә мин үземне үзем ашатырга тиешмен, әти-әниләрдән акча сорарга тиеш түгел, шуңа күрә әлбәттә әлеге көндә иҗат өстендә эшем. Ни өчен? Мин әлбәттә үз эшемне бик яратам, әмма дә ләкин бу барыбер теге яшерен батырын түгел, бу миңа акча китерә. Шуңа күрә әлеге көндә карьерадыр. Әмма дә ләкин бу узак булмас дип беләм. Коллегаларың белән талашканың бармы? Талашкан юк. Сүзгә килү генә түгел, әмма шин мәгънәсендә шундый низах. Юк. Яратмаган җырчың бармы? Яратмаган җыр. Ой, алар күпләр. Юк, җырчы буларак түгел, кеше буларак. Кеше буларак бар. Радио тыңлаганда уфтаган бу җырны инде дип сүндереп куйганың бармы? Бар. Көндә шулай. Теге калган уф, Алла микән, пен бу дип теге сүндергән бар. Әгәр дә сиңа күп акча тәкъдим итсәләр, бөтенләй таныш булмаган, кеше белмәгән теге no-name дип әйтелгән башкаручы белән дуэт эшли алыр идеңме? Тавышы матур булса, миңа охшаса, әйедер. Димәк, бу эшкә бара аласың. Мин хәзер тәкъдим итәм. Так, пример удобный. Мин хәзер тәкъдим итәм бераздан шундый шәхси тормышым турында сөйләшеп алырга. Һәрвакытта кызык, син үзең дә һәрвакытта ниндидер теге интрига тудыра беләсең. Синең йөрәгең бүгенге көндә берәрсен уйлап шулай дөп-дөп тибәме? Типми дисәм ялгыш булыр, тибәдер әйе. Сиңа хыянәт иткәннәре бармы? Бар. Йөргән кеше. Әйе. Күпме вакыт йөргәннән соң? Аралашкандамы, мөнәсәбәтләр? Юк, мөнәсәбәтләрдә 1 ел йөргәннән соң, анда аны да аңлап була иде, мин теге аңлап була иде. Чөнки ир кешегә бит инде теге булай гына теге йөреп булмый бит инде. Кулга кул тотынышып нәрсәдер бит инде күбрәк кирәк, күбрәк. Ә мин инде теге бәләкәй кыз бала, мин анда 15-16 яшь иде. Буларак мин анда бергә бара алмыйдым, һәм дә инде ир кешегә физик яктан кирәк булгандыр инде. Шуңа күрә мин теге аны хурлый алмыйм. Менә соңгы вакытта гына булган шулай ук синең ситуацияң турында сүз бара хәзер. Хыянәт турында яздың син Инстаграмда. Юк, аны нишләптер дөрес аңламаганнар. Ул теге предатель дип ниттем. Ул бит теге хыянәттән генә тормый бит инде, ул бит инде теге күп нәрсәдә аңларга була аны. Бу инде эш белән бәйле. Ягъни шәхси тормышка бөтенләй катнашы юк. Син еш гашык буласың. Еш. Теге урамда йөргәндә дә бер егетне күрсәм, теге соклан, "Эй, матур да инде" дип китергән. Бу теге инде гашык булу түгел. Еш гашык булам мин. Егетләрнең буйларын, фигураларын бәялисеңме? Юк. Мин күбрәк ничек кенә бу теге баналь булмасын, ичке дөньясына күбрәк күз салам. Чөнки теге андый матур гына, идеаль булып кына андыйлар белән тормыш көтү бик авырдыр. Әмма дә ләкин теге сине яратып, сине теге алама җирләреңне дә теге матур итеп күргән кеше белән йөрүе, яшәү бигрәк тә рәхәт дип уйлыйм. Дус кызмы, егетме? Егет. Минем дус кызларым юк, берәүдә. Бу элекелектән шулаймы, яшә сугыйлардамы? Юк, элекелектән. Мин кызлар белән гомумән аралашмыйм бик. Нишен дигәндә, чөнки минем теге сөйләшәсем килсә, минем әнием бар. Болай мин гел егетләр белән
Нәрсә белән бәйле икән бу? Белмим, үзем дә белмим. Кызлар белән миңа теге кызык түгел. Сиңа темалары кызык түгел, сиңа гайбәт кызык түгел дигән нәрсә. Гайбәт тә, темалары да теге аңлата алмыйм, кызык түгел. Ничектер. Шулай да сиңа теге подружка булган тугышлар бармы? Бар, андыйлар да бар. Әмма дә ләкин теге алар белән мөнәсәбәт тотырга бер дә кирәк дип уйламыйм. Ират кеше синең күбрәк акча эшләргә тиешме? Бу инде вообще тулайм алганда әйе. Әмма дә ләкин ир кешенең дә төрле вакытлары булырга мөмкин. Теге бай егет белән йөреп китәсең, аннан эшләрендә беренди начарлык булса, син ул егетне үзеңнең хәлеңнән килгәнчә гел янында булырга тиешсең. Гел аны теге канатландырып торырга тиешсең. Бу әлбәттә хатын-кыздан күп нәрсә тора дип уйлыйм. Ирнең нинди булудан хатын-кызның күп өлеше. Шуңа күрә ниндидер теге ничек дип әйтим, хәзер бик грубо булса да, дворниктан да кеше эшләп була. Мин бу теге дворник кеше түгел дигәннән түгел, дворниктан да, мәсәлән, үстереп була. Бу инде кемдер бәлки теге хәзер әйтер теге дворник кеше түгелме дип андый кешеләр булыр, әмма дә ләкин теге мин моны образны әйттем. Син гомумән шулай туры бәреп әйтергә ярата торган кеше дип беләм мин. Әмма дә ләкин бу күп җирдә ничектер камашаулый. Шуңа күрә мин теге артистлар белән дә бик каты теге дуслашып, хәзер теге ничек модда бит инде братлашып йөрергә яратмыйм. Чөнки яратмасам мен ул кешене теге концертларына барып, теге котлап, нитеп ала йөри алмыйм. Хәзер бит инде теге шундый әйбер модага керде. Мин әлбәттә барысы да дус. Бу әлбәттә бик яхшы, әмма дә ләкин мин теге ниндидер уенны яратмыйм. Берәр туры сүз әйтеп үпкәләткәнең бармы кешене? Бар, күп вакытта. Аннан уйлыйм, мин башта әйтәм дә, аннан нишләп шулай дип әйттем икән дип уйлыйм. Син үпкәләткәннәре бармы? Бар инде, бар. Мәсәлән, нәрсәгә син үпкәли аласың? Минем гаиләмә начар сүз әйтсәләр, минем әтиләремә, ниемә начар сүз әйтсәләр, мин үпкәли генә түгел. Ачуланам инде, һәм кирәген күрсәтәм аннан. Үпкәгә килгәндә алайда. Үпкәләтерлек. Нәрсә күңелеңә тия? Минем андый теге нык каты нәрсәдер күңелгә тия дип менә әле көндә әйтә дә алмыйм. Бер нәрсә күңелгә тими ул хәтле. Бүтән нәрсәгә мин теге туры карыйм, нормаль карыйм. Белүемчә, Гөлназ, син бик зур планнар белән яшисең һәм синең бик тә популяр буласың килә. Бу нормаль күренеш, бүтәнчә популяр буласы килә. Алдагы ярты елга синең планнарың нидирәк? Популяр буласы килә дигәннән, бу инде беләсезме? Минем Фәдис әтием гел әйтә иде. Теге андый омтылыш булырга тиеш түгел теге. Менә мине урамда белсеннәр, әлбәттә, бу теге мине урамда тану, белү, бу минем өчен теге яңалык түгел. Чөнки мин Башкортстанда Беләкидән үк теге әтиләр белән, әни белән йөргәч, ул миңа нормаль күренеш. Әмма дә ләкин бу теге шушы әйбер ошау, ул мөселман кешесенә хас әйбер түгел дип уйлыйм. Чөнки бигрәк тә кызларга. Бу әлбәттә бик яхшы, бу кай вакытта бик нык теге приятно да танысалар, фотога төштеләр. Әмма дә ләкин бу минем төп максатым түгел. Минем максатым безнең татар, башкорт җырларын, халык җырларын, үзебезнең гореф гадәтләребезне үсеп килгән яшь буыннарга, бәләкиләргә шуны тәрбияләү һәм дә инде дөрес, матур үзебезнең татар милли көйләрен менә бәләки буыннарга менә теге тыңлатып, үстереп, тәрбияләп күрсәтәсем килә. Бигрәк тә хәзер бүгенге көндә безнең чит илдән күп нәрсә алалар бит инде һәм шул круто дип җырлар. Үзебезнең милли татар җырларын юкка чыгарды. Хәтта баянда юк хәзер. Ул бит инде миңа калса бу нормаль күренеш түгел. Минем төп максатым шул. Синең планнарыңа килгәндә, менә конкрет алсак, бәлкем син клип төшерергә җыенасыңдыр, бәлкем дуэт төшерергә ясарга телисеңдер. Элвин Грей белән ниһаять.
Ничек дип клип төшерергә, без әле клип төшердек, әмма дә ләкин бу миңа ошамады. Дөресен әйтәм, шуңа күрә ул клипны әле төшермим, чыгармыйбыз. Минем продюсерга ул ошады. Мин инде Ләкин продюсер сиңа чыгармаска рөхсәт бирде. Ул миннән дә тора. Мин әйттем, мин моны чыгармыйм. Пока биштеге минемчә ничек эшләмиләр, мин аны чыгара алмыйм, чөнки әлеге булган мин клиплар бик күп төшермәдем. Әмма дә ләкин мин төшерсәм, мин аны яхшы итеп төшерергә тырышам. Инде хәзер продюсер белән булгач, ул инде мин үзем эшләгән клиплардан 100 тапкыр яхшырак булырга тиеш. Бу инде әзрәк теге начаррак, шуңа күрә мин аны чыгара алмыйм. Шуңа менә бу комментарийларың өчен шилтә килмим продюсерыңдан. Шундый теге яхшы мөнәсәбәтләрдә аңлавымча. Мин яхшы мөнәсәбәтләрдә, но мин теге дөресен сөйлим, теге Мин әйтәм, мин теге ошамаса, мин аны үземнең тамашачыма, халыкка аны ничек күрсәтәм. Ул качественный бер түгел. Качественный берне күрсәтергә ярамый. Ягъни планнарга килгәндә дуэт турында әйтәм. Буламы берәр кайчан Радик Юлиякшин белән дуэт? Ничек дип әйтәм, хәзер Беләсез, мин нәрсәдән куркам. Радик белән без инде күптәннән дуэт турында сөйләштек. 13 елда ул миңа беренче тапкыр язган иде, дуэт яздырык дип. Шуннан бирле без дуэт яздырамбыз. Бу бәлки берәр нинди 6 ел. Бу бәлким берәр нинди теге знак дип әйтәмме. Беләсез, мин нәрсәдән куркам. Бу былай да мин Радик аркасында күп кеше мине белде. Күп бигрәк тә яшьләр, теге Радикның кызы дип тә йөреп тегенсе дә монсы андай әйберләр булды. Әмма дә ләкин иҗатка кагылышлы мин андай әйбердән куркам. Теге Радик аркасында кеше булды дигән. Мин теге кеше хәзер грубо булган сөйләтмим. Мин үземнең тырышлыгым белән чыгасым килә. Инде Юк, монда тырышлык турында сүз бармый бит. Барыбер бу хезмәттәшлек дип атала. Радик уровенена җиткәч, Алла бирсә, Радик белән беррәк булса, Алла кушса, яздырырмын. Инде мин Радиктан әле теге ничә башка астанрак, шуңа күрә мин әле яздырмыйм. Чөнки дөрес булмый миңа. Син шуны күп уйлыйсың икән. Миңа калсам, бөтен кеше игътибар итәр. Бер яктан карасаң, син шундый, белмим, шундый бераздан җиңел холыклы, шундый шаян, тиктормас кызга ошагансың. Икенче яктан менә хәзер мин синең җавапларыңны тыңлыйм, син шундый җитди, бик тирәннән казый торган кеше икәнсең. Белмим. Берничә сүз белән генә дә Лейна турында сөйләшеп алыйк әле. Менә бу кыз турында синең ишеткәнең бардыр. Әлбәттә, без аның белән дуслар. Мин Уфада яшәгәндә, укып йөргәндә продюсер белән килделәр. Таныштык, бик миңа калса гел теге уңай гына, яхшы гына фикерләр. Нәрсә ошамыйсың аның образында? Бер нәрсә дә теге ошамый. Бөтен нәрсәсе ошый, теге бер нәрсә дә ошамый дип әйтә алмыйм. Чөнки һәрбер кешенең үз образы бит инде. Мәсәлән, мин бер кашанда, мин аны теге иманым камил, мин бер кашанда кыска киемнәрдә, күлмәкләрдә сәхнәгә чыкмыйм. Чөнки минем образым шундый. Мин үземә андай берне не могу позволить әйткәндә. Инде Лейна яшь, матур, фигуралы кыз, аңа нәрсә кисә дә матур, нинди генә образ булса да матур. Һәм аңа бар тик уңышлар телим. Аралашасыз, подружкалар? Подружкалар түгел, теге аралашабыз, теге мен аңа бик яхшы күрәм. Төшеп киткән ризыкны алып ашыйсыңмы? Юк. Егетләр өчен кафеда түләгәнең бармы? Бар. Өйдә тап төшкән киемнән йөргәнең бармы? Бар. Синең турында барысын да белә торган кеше бармы? Юк. Башкаларның сөйләшкәннәрен тыңлап торганың булдымы? Булды. Кеше сөйләсен өчен генә хайплы постлар куйганың бармы? Бар. Берәр кешенең сырын чишкәнең бармы? Юк. Синең сырыңны чишкәннәре бармы? Юк. Дуслыкмы, мәхәббәтме? Мәхәббәт. Кызларга карьера төзергә уракмы? Синең хатын аркасында башка аралашмый торган кеше бармы? Бар. Берәр артистка акча тәкъдим итеп, дуэт яздырык дигәнең бармы? Юк. Так. Элекеге продюсерларың белән яхшы мөнәсәбәттә аерылыштыгызмы?
Гүлназ, бүгінгі күндә син үзеңә нәрсә телисең? Иң төп теләгең нәрсә? Саулык, сәламәтлек аңлашыла, күңел тынычлыгы аңлашыла, шуннан кала. Шуннан кала үземнең стабиль эш һәм дә инде айдан ай күбрәк матуррак җырлар теләр идем. Бу нишәп теләр идем, чөнки иҗат өчен бит инде илһам кирәк. Әлеге вакытта минем илһамым теге бик юк. Шуңа күрә үземә күбрәк илһам телим. Фатир турында әйттең. Димәк, син сагына фатирлар алып, сиңа күченергә, синнән яңа уңышлар, яңа иҗат продуктлары көтеп калабыз. Рәхмәт килгәнеңә сау буласыз. Бик рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Ой, рәхмәт зур итеп.